Орша районы Алсу КВН командасы. Kızlar selam. Сәмсіз. Bu şirik finaldan нәрсе көтәсез? Biz көтәбез, әлбәттә, яхшы чыгыш һәм бик күп смайликлар. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтне белдерәбез үзебезнең районыбызның администрациясына һәм укыган Орша педагогик коллективыбызга. Бик яхшы. Әфәрин кызлар, әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Алга! Орша! Ул иң яхшы төзелеш материалы. Ул һәр вакыт кул астында. Балалар өчен бу иң чыдам уенчык. Көтмәгәндә повестка килсә, ул сине чакырылыштан коткара. Аның белән һәр вакыт күңелле. Матурым, сиңа мин пешергән ризыгым ошыймы? Ул сине бер кайчанда яманламый. Төшенкелеккә бирелгәндә, ул сиңа яңа илһам чыганагын аша. Аның белән син үзеңне ышанычлы хис итәсең. Тормышта төрле авырлыклар булырга мөмкин. Аларның шишелеше бер, арыша кирпеше, бер кирпеш, мең шишелеш. Берне генә булса да ал, барыбер кирәге чыгачак. Каршылыгыз сәхнәдә Алсу КВН командасы. Исәнмесез? Сезнең каршыгызда Орша педагогик коллективының Алсу КВН командасы. Гафу итегез. Бу Назлы гөл. Күргәнегезчә, ул үзенчәлекле. Син нәрсәгә артың белән бастың? Ник узган уендагы кебек арт белән чыкмыйбызмыни? Беренче уенда арт белән чыкканга 4 калдык та инде. Нишләп алай? Егетләргә шуның хәтле чыгыш ошады. Хәтта Алисаны кияүгә дә чакырдылар. Еме. Нишлисез сез? Ник безнең дә кияүгә чыгасыбыз килә? Борылыгыз әле. Жюрида хөрмәтле кешеләр утыра. Менә Фәрида Пайташтабанова, Алмаз абый Хәмзин, Айваз Садыров. О! Тагын нәрсәгә борылдыгыз инде? Ник Айваз өйләнмәгән бит? Так, кызлар, җыелыгыз әле. Безнең ярым финалга үтәсе бар. Так, бездә нәрсә бар соң? Мин җиңәр өчен Хәбиб Нурмагомедовны чакырдым. Нәрсәгә? Аның бөтенләй җиңелгәне юк. О, алайса без ярым финалда. Назлы гел бас әле урыныңа. Кызлар, без үз көчебез белән җиңәчәкбез. Аның өчен бездә нәрсә бар? Миндә җыр бар. Игълан итегез. Җырлый, менә бу. Гади генә түгел, минем сөйгән ярым, хезмәт итмәс өчен Әлфия ул хәзер. Гүзәл, син тагын да начаррак җырлый алмадыңмы? Хәзер җырлыйм. Мин бәрәңге син көрәк, казып ал мине тизрәк. Башы каткан. Так, стоп. Гүзәл, сәхнәдә моның хәтле тузга язмаган җырларга ярыймы ни? Нишләп миңа ярамый, әле Ленар яшенгә ярый. Ләйлә, синең анда Нияз белән хәлләр ничек? Әйбәт, әйбәт. Но менә Алмаз белән күрешергә авыррак. Әбәү, Ләйлә, сине дә кияүгә чакырсалар, ярым финалга өчәү генә калабызмыни? Тукта әле, менә мин кияүдә, КВНда уйныйм ич. Ник синең ирең төрмәдә бит ул? Ирең төрмәдә эшлимени? Эше шуның хәтле катлаулы, хәтта өйдә дә кайтып кермәй. Мин алай теләмим, минем КВН уйныйсым килә. Айваз, гафу ит, син кызларны ишеттең. Кызлар!
Кызлар, яңалык, яңа iPhone чыккан. Әйе, 3 камералы. 3? Ник без хәзер 4 фотога төшә алмыйбыз мени? Назлыгөл, борчылма. Bir камерага берничә кеше төшә ала бит инде. Алайса икесен сатырбыз. Назлыгыл. Мындай жүләр сүзне синең генә әйтә ала идең. Монда яраксыз телефонны син генә ала аласың. Белгәнегезчә, без булачак укытучылар. Назлыгөлдән инде укытучы чыксын инде. Тарих укытучысы? Тарих ул история. Минем Instagramda историяларым шуны хәтле күп. Менә бүген иртәгә Ярар, аңлашылды. Назлыгөл Габдулхаевна безгә бүген тарих буламы ул? Әйе, 3нче дәрестә. Ярар, алайса. Назлыгөл, булар кемнәр? Минем 9нчы сыйныф укучыларым. Шундый зурма? Әйе, инде 6нчы ел китте. Тарих фәненнән имтихан тапшыра алмый йөриләр. Назлыгөл, алар мәктәпне тәмамлый алалармы соң? Тәмамлыйлар, алар бик акыллы. Үзем шикелле. Әйдә тикшереп карыйк әле, балаларны нәрсәгә өйрәтәсең икән? 1961 елның 12 апрелендә нәрсә булган? Минем әти туган? Юк инде. Чынлап әйтәм, паспортын күрсәтимме? Büyük Кытай стенасына ничә ел? Күп түгелдер. Кытайда ясалган әйберләр озакка чыдамый. СССР турында нәрсә әйтә аласың? Бик тәмле арзан мороженое. Әмма тиз тарала. Назлыгөл, һәм иң мөһим сорау. Син нәрсәгә тарих укытырга булдың? Чөнки тарихын белмәгәннең киләчәге юк. Күпме бала киләчәксез калды. Соңыннан жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәсебез килә. Безнең киләчәк сезнең кулларда. Сезнең балаларыгызның киләчәге безнең кулларда. Әйе, менә шулай бер-беребезне кул белән тоткалашып яшик инде. Назлыгөл! Сезнең каршыгызда Арча педагогик өлкәсенең Алсу КВН командасы иде. Алсу КВН командасы Арча районы. Жюри әгъзаларына карыйбыз. Булас елмая, Алмазова елмая. Барысы да елмая торган смайлы куйдылар. Менә бик зур рәхмәт, үземдәген бик шат. Бер-ике сүз. Рәхмәт. Айвас, әйдә синнән. Син бит инде барыбер теге. Арчага тип әйтәсең киләме? Әле шуңа өстәп Арча педкилиятендә укыдым да әле мин. Әлбәттә. Шуңа күрә менә шушы мин укыган килиятта шундый акыллы, шибәр һәм юмор хисле кызлар укуы, эшләве. Сез укыйсызмы, эшлисезме кияүдә дидегез? Укыйбыз, мин эшләйм, это образ. Ну кияүдә ушыймы? Укуы мине бик шатландыра. Рәхмәт кызлар. Рәхмәт бик зур кызларга. Рәхмәт бик зур.